Biz әңгәмәбезнең икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта Башкортстаннан килгән танылган автор башкаручы Зарима Әюпова. Кабаттан хәерле көн, Зарима ханым. Хәерле көн. Хәзер күп кенә җырчылар үзләренең иҗатларына яңалык эзлиләр. Кемдер чит ил эстрадасын күзәтә, кемдер рус эстрадасын. Шуннан ниндидер бер яңача башкарылыш, үзенчәлекле яңалыклар алырга омтылалар. Сез үзегезнең җырларыгызга яңалык кертергә омтыласызмы? Һәм ул ниндирәк яңалык, чит яңалыкмы, үзебезчә яңалыкмы дигәндәй? Әлбәттә инде ул теге җырга әзрәк кенә яңалык кертергә кирәк, чөнки әгәр дә гел бер төрле стильдә барса, аның кызыгы үтә. Яңалык әмнә теге эстрадный әллә инде диләр мин алай яза белмим. Яңалык кертсәм дә мин темасын үзгәртәләм, темасын. Гел теге моңсу темалар түгел, шәбрәк туган көн темасы, бәйрәмнәр, шулар турында гына. Булай теге кинәт кенә икенче якка борылып китү юк андай, миндә уй юк андай. Ниндидер шашкан формат сездә булмаячак. Юк андай белмәячәк. Сездә матур гына бар үзегезчә. Барса ни булсын, менә бер төрле форматта булсын, халыкчан булсын. Ул шәп темпамы, әкрен темпамы, менә шушындай халыкчан булсын. Дигәндә ул әлбәттә башка эстрадаларны да күзәтеп бару файдалыдыр композитор кеше өчен. Әлбәттә, мин күзәтеп барам, но барсы да миңа ошый дип әйтә алмыйм, ул һәркемнең үзенең күңеленнән килә бу җырлар. Мин аларга теге нидә оценка да бирә алмыйм. Мин бар тик алар кеп яза белмим. Сезгә бүгенге көндә эшләгән эшегез шуймы? Җырларыгыздан 100% канәгатьме? Менә мин гомумән әйткәндә, мин теге заманда әйтәм бит, алашкан кебек үземне нидәем, мин ширләп биткән. Җырлар яза башлагач, бу шир миннән китте бит. Менә ничек була ул тормышта. Мин бу тормышта үзем таптым. Менә предназначение дигән әйбер бар бит ул. Ул үзеңнең урыныңны табу дигән сүз менә бу тормышта. Мин үземнең урынымны таптым. Җитешкән мөстәкыйль хатын-кыз буласы инде. Җитешкән мөстәкыйль хатын-кыз булу белән мин бу тормышым белән канәгатьмен. Һәр кешегә дә бу дөньяда билгеләнгән урынын табу иң зур бәхет. Һәр кемгә дә үзенең урынын табырга кирәк бу дөньяда. Ул зур бәхет кеше өчен. Үзеңдә ярату хисен тояр өчен генә ярату түгел. Чын ярату ул, син яраткан кеше үзен яраткан итеп тою, танылган галим сүзләре. Бу турыда нәрсә әйтерсез? Сез бит үз җырларыгызда ярату темасын, әлеге теманы бик еш күтәрәсез, Зарима ханым. Менә мин бит ул җырда бит автобиографический гына түгелләр алар. Мин бит кеше арасында яшәм, урманда яшәмим. Бер җырым бар минем, туган көнем белән иркән дигән җыр. Мин аны үземнең дусларымның гаиләсенә багышладым. Мин аларның отношениясын күрәм, шулай карап җыр язам. Бу тик үзең турында гына язу түгел бит ул. Ярату турында, халык аны рәхәтләнеп тыңлый ярату турында җырларны. Шуңа күрә кеше яратылып яшәргә тиеш. Шуңа күрә җырларны шул турында язабыз бит инде. Була аламы ярату турында язган композиторның тормышында чын мәхәббәте булмагандай икән дә баса? Чын мәхәббәт булган өчен язайын, ул чын мәхәббәт булмаса яза алмыйдыр ул. Булмаса ул аны аңлый да алмый. Күңелдән чыкмый бит әлбәттә. Бу мөмкин эш түгел. Мөмкин эш түгелдер ул. Аны уйлап табып кына ничек кенә булмасын, аны уйлап таба алмыйсың. Ул бит җырны бит менә читтән күрсәң дә аны бит күңелнән ашап кирәк, чыгарга кирәк. Шулай бит. Алыштыргысыз булу өчен һәр вакыт үзгәреп торырга кирәк ди Кокошаны. Хатын-кыз яшь кына үзен үзе дә аңламый. Сез сәхнәдәге образларыгызны хатын-кыз буларак кабатланмас булсын өчен һәр көнне нәрсә эшлисез? Дөресен әйткәндә, мин ул турыда бер нәрсә эшләмим. Мин ниндидер бер менә кабатланмас кеше булам дип уйламыйм. Ясалмалык юк миндә. Менә мин иртән торам, мин хәзер шәһәр читендә яшәйм. Мин иртән торам, тавыклар асрыйм мин. Шушы тавыкларның һәрберсенең канатыннан сөеп чыгам. Менә шушы минем өчен бәхет. Шушыңсын, менә шуннан көнем эшем башлана минем. Шылтыратам, туганнарым, балаларым барсы да исән икән. Шуннан менә шушы тигезлек булса, миңа рәхәт. Теге алмашыну нидән, теге мода артыннан ку, тегеләй андай нәрсә миндә юк. Менә мин үземә ничек менә комфортна, шулай әкрен генә барам да барам. Каядыр алга чабасым килми, ниндидер бер зур хыялларым да юк минем. Килеп чыга икән, әгәр дә насыйп булса, концерт куермын дибен. Әгәр дә булмаса инде менә интернет аша җырларымны куермын да, үземне халыкка шулай таныттырып торсам, мин шуннан канәгатьмен. Шушы миңа җитә дип уйлыйм. Сез инде бүгенге көндә үз-үзегезне тоташ аңладыгыз. Мин тулысынча мин үземне аңладым һәм мин үзем белән дус яшим. Менә шунысы да кирәк. Дус яшәргә кирәк шул. Ират бит ул соры төсләрне яхшы кабул итә ди. Хатын-кызлар якты төсләргә.
мөккибән. Шулай да инде хатын-кыз белән ир-ат арасындагы дуслыкны, мөнәсәбәтләрне сездән дә сорамыйча мөмкин түгел. Сезнең өчен ир-ат һәм хатын-кыз дуслыгы нидән гыйбарәт? Ир-ат белән хатын-кызның дуслыгы ул бит инде әлбәттә мәхәббәттән гыйбарәт була бит. Мәхәббәттән килеп чыга ул. Булай гына менә теге хатын-кыз белән дуслыгы, ир-ат үзара дус була, хатын-кыз белән ир-ат булай гына дус була алмый ул. Анда алар арасында әлбәттә мәхәббәт булырга тиеш. Менә ир-ат соры төс итеп күрә төсенә бит. Ул бит ир-ат үзен бу дөньяда көчлемен дип уйлый ул. Алай түгел ул. Һәрбер көчле ир-атның артында көчле хатын-кыз тора. Дөрес направление биреп, менә шулай юнәлтте дә, хатын-кыз өчен тормышка бит нур өсти, көч өсти, энергиясын бирә. Шуңа күрә минем уйлавымча хатын-кыз ир-атка караганда көчлерәк ул. Зарима ханым, җырларыгызда бәхетсез мәхәббәт темасы да еш яңгырый дип әйтергә була. Күп композиторлар әлеге теманы яктырта. Шулай да ни өчен соң кеше бәхетле мәхәббәт төзисе урынга бәхетсез мәхәббәт хакында җырлап йөри? Бу бик гади вопрос, гади сорау, чөнки статистика буенча бездә бит хатын-кызлар күбрәк ир-атка караганда. Булган ир-атларның да күбесе бит нече, аның тәртипле булганнары бик аз, барсында хатын-кызга җитешми. Бер ибәт ир-ат булсын, аны бәлки 10 хатын-кыз яраталар. Ул берне генә сойлый. Димәк, 9-аның бәхетсез мәхәббәт 9-ында. Нишкә аңлыйм. Бүгенге көндә нинди җырга сорау күбрәк? Шатлыклы җыргамы, әллә моңсу җырларгамы? Менә минем уйлавымча, бүгенге көндә барыбер да халык җырларга сорау күбрәк. Чөнки менә эстрада җырын бит инде алар матур. Халык бит эстрада җырын ярата ул концертка барганда. Чөнки ул орган, эштә орган, тормыштан орган, аның концертта барып күңел ачасы килә. Шуңа эстрада җырларын омтылалар. Но эстрада җырын бит халык менә кабатлап җырламый аны. Күңелсез чагында, уйланган чагында ул бит халык җырын тыңлый. Уланы уйландырырга мәҗбүр итә, үткәннәргә кайтырга мәҗбүр итә. Шуңа күрә халык барыбер да шушы сусый, шушы нигә халык җырга сусый ул. Опак чәчәккә күмелгән бакчамдагы алмагач, таң атканда сөт сайрый анда сандугач. Ник сайрыйсың сандугачым, бәгыркәем үтелеп, юатырга телисеңме, йөрәк янган белеп. Ник сайрыйсың сандугачым, бәгыркәем үтелеп, юатырга телисеңме, йөрәк янган белеп. Ялгызмысың әллә синдә, нигә моңлы сайрыйсың? Күңелемдә ниләр барын, әллә соң аңлыйсың? Ник сайрыйсың сандугачым, бәгыркәем үтелеп, юатырга телисеңме, йөрәк янган белеп. Ник сайрыйсың сандугачым, бәгыркәем үтелеп, юатырга телисеңме, йөрәк янган белеп. Сезнең репертуарыгызда шатлыклы җырлар күбрәкме, әллә моңсуларымы, һәм нигә бәйле? Минем күбрәк моңсу җырлар күбрәк. Шатлыклы җырларым бар минем. Әлегә дә бая шул теге туган төн, юбилей, шундый темаларга мәхәббәт турында. Күбесенчә минем моңсу җырлар. Күңел хәләтегез шундыймы? Нигә моңсулар язды? Күңелем хәләтем шундый минем. Ялгызлык турында да бар дип беләм. Ялгызлык турында да әйтә, мин күп еллар ялгыз торам бит инде. Сез үзегез ялгызмысыз? Балаларыгыз бар бер? Балаларым бар. Но ялгызлык әлегә дә бая, ул бит күңелнең хәләте. Хатын-кыз бәхете буларак сез шуннан ялгыз калдыгызмы? Иптәшем мәрхүм булгачтан инде баштарак уйладым, менә кемдер килеп мине яратсын, минем балаларым да яратсын, шул очракта минем балаларым да аны үз итсеннәр. Ул бит инде әкияттә генә була торган хәл. Дип уйладым да, андай утка керәсем килмәде минем. Балаларым үстердем, анасы минем вакытымда алмады, мин күп эшләдем бит. Ул шушындай ямадан килеп чыгарга аның өчен көн эшләргә кирәк. Анан соң инде әлегә дә язмышың язылган булса, кемдер мине тапкан булар иде. Димәк, язмышым минем шундый. Мин әйтәлмим, мин ялгызмын дип. Минем күңелем ялгыз түгел. Минем җырлар язам. Минем эшем күп. Танылган автор башкаручы Роза Мустафиева безнең тапшыруда әйткән иде. Мәхәббәт сандыгымны мин инде күптән бикләп куйдым дип. Сез бикләргә өлгердегезме? Ул бикләргә кирәкме ул сандыкны? Мәхәббәт сандыгын бер вакытта бикләргә ярамый. Ярамый, юк. Ул бит эштә бит анасың дигән бушлык барлыкка килә.
Күңелеңдә сөю булмаса, ул бит бушлык барлыкка килә. Бушлык белән яшәп буламыни? Юк, ул күңел һәрвакыт хатын-кызның күңелеме, ир-атның күңелеме ул тулы булырга тиеш. Шул вакытта гына яшәү күңелле. Бүген аңларга кирәк, сезнең күңелегез тулы. Минем күңелем тулы, Аллага шөкер. Балалар, оныкларыгыз бардыр инде бүгенге көндә. Әйе, кызым бар, оногым гаиләсе белән аерым тора. Самир исемле оногым бар. Улым белән бергә торабыз, икәү торабыз, балалар аерым тора, кызларым. Барбер күңелледер инде оныклар янында. Яңа җырларга темалар да туып торадыр. Әлбәттә, яңа җырларга темаларын эзлисең. Синең минем җырлыйсым килә, минем җыр язасым килә. Оногыма карап мин яшәреп киттем. Онок булу зур бәхет инде, Аллага шөкер, миңа да шушы насыйп булды. Алга таба сезнең нинди планнар көтә? Иҗатта әле нәрсә эшлисегез бар? Иҗатта менә шул бер хыялым бар инде, мин шушы җырларымны таратып биререм, менә шушы җырчыларга. Алар шуны капатлап җырласыннар. Минем уйламчы җырларым матур төсле инде. Менә шул полкада торып калмасыннар иде. Таратып биререм. Минем бит анда күп балар полкада яталар. Алар мен таратып биререм. Әлбәттә, таратып биререм. Җырласыннар, халык ишетсен. Алар мин җырлап кына бит булды. Аңа бит хыжыгыннар күп кирәк бит һәрбер җырга. Аны һәрберсен бит чыгарып башлагач аңа укырга кирәк. Бәлки шушы тапшырудан соң сезнең ул китап киштәләрегез дип әйтеп бушап калды җырлардан. Әйе, ана шул бушасын, әйе. Җырларым елга йырылып китеп, битнәр шул моңнарым. Тормышта Зарима ханым һәрбер кичкенә генә вакыйгага да шатлана белү кирәк икән. Яфрак шыгырдавы, кояш чыгуы һәм башкалар. Сез гомумән тормышта ләззәтләнеп яшисезме? Зарланганыгыз бармы тормышта? Минем бер вакытта зарланганым юк, чөнки мин хәтта ана теге вакытта урамда торып калганда мин беркемгә дә әйтмәдем, туганнарыма да әйтмәдем. Мин яратмыйм зарланырга, чөнки гадәтем буенча ул минем өчен ни булыр ия. Минем менә горурлыгыма тия ул. Минем горурлыгыма тия, әгәр дә мин аны әйтеп, ни дип зарлансам, минем горурлыгыма тия. Шушындый җәйгәсе көннәрдә дә һай качан бетәбез сезләр дип әйткәнегез юкмы? Минме? Кыш безнең 8 ай бит. Иссиде силән рәхәтләнеп шунда силән иргә geldim. Рәхәтләнеп силән geldim. Кыш кына рәхәтләнеп шүргә өлгербез әле. Шулаймы? Әйе. Яхшы. Һәр көн минем кызганам, менә бүген үтте, менә июнь үтте, менә июль килә. Һәр көнне минем өчен кызганам, һәр көнне бушка үткәрсәм. Гомер бит узын түгел, аның качан аның битәсе билгеле түгел бит инде. Шулай бит инде, шулай. Шуңа күрә шуның һәрберсендә файдалы үткәрәсе иде. Һәр көнемне мин шулай үткәрәм. Яшем үскән сайын әйтәсем килә, әкрен әйтәсем килә вакытына. Вакытны әкрен итеп булмый. Вакыт шаба. Бүгенге тапшыруга килгәнсез икән, безгә бер матур җырыгыздан өсекне дә бүләк итеп китегез инде, Зарима ханым. Ялгызларының жанымалы жырласа йылатадыр. Ялгызларының жанымалы жырласа йылатадыр. Рәхмәт сезгә, искиткеч башкарылыш. Шундый матур йомшак тавыш. Гаҗәп, моны моң дип атыйлар миңа калса, һәм моны безнең абый апалар бик ярата шушы башкарылышны. Ялгызлар турында җыр. Бу шуларның берсе булды инде, шулай бит. Шушы шул йөзләрчә җырларның берсе. Йөзләрчә җырларның берсе. Гаҗәп, бик моңлы, афәрин. Киләчәккә үзегезгә карата нинди теләк әйтәсегез килә? Зарима Аюпова үзенә нинди теләктә алга таба? Шушы дөньяда исәнлек салып булып, балаларым белән озаграк бергә яшәргә, оногымның үскәнен күрергә Ходаем насыйп итсен димән. Иң зур теләгем шул, балаларым исән сау булып, барыбыз да исән сау булып, шул дөньяда яшәйәле. Амин, шулай булсын. Барыбыз да исән сау булып, бергә бердәм булып, матур гына яшик. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен сезгә. Рәхмәт сезгә шакырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Бергә булыйк. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Хыялдагы иратның кайдадыр дөньяда барлыгына ышанган Зарима Аюпова бүген безнең белән үзенең бәхетле иҗатын күрсәтте. Рәхмәт аңа ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз.